зор премьера белән тамашачыларны сөендерәчәк. Гөлчәчәк спектакль нәрсә турында барачагын кунакханәдә сөйләшербез. Чөнки студиябызда кунакта Абдулкарим исемендәге театрның актеры Булат Гатауллин. Хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез. Булат, менә премьера дип әйттек. Ниндирәк премьера була, бераз насырларны ачып, иштәлеге турында сөйләп китмәсез икән. Гөлчәчәк бу татар халык әкияте. Гөлчәчәк без шуңа нигезләнеп спектакль чыгардык. Аның жанры куркыныч әкият, ягъни страшилка, хоррор дип әйтәбез инде. Ул фойеда барачак, театрның фойесында тамашачылар, анда бары тик 40 кеше генә булачак тамашачылар һәм менә мондый аралыкта артистлар тамашачылардан утырачак һәм уйнаячак. Бу бик кызыклы шундый спектакль. Бу минем дипломный эшем иде. Һәм аны без үстердек спектакльгә кадәр. Һәм инде менә алла берсә премьерасы көтелә һәм без аны бик зарыгып көтәбез артистлар белән. Булат, моны авыз тутырып иммерсив спектакль дип әйтеп буламы? Юк, аның жанры андыйрак түгел. Андай түгел. Юк. Шулай да кызык тамашачы белән ниндидер контакт таба торган. Әйе, без моны һөнәр фестивалендә уйнаган идек инде. Һәм Петербургтан килгән бер критик Жанна Зарецкая, хәзер мин бу фойега килгәч, һаман як-ягыма караначакмын, убырлы юк микән монда дип әйтте. Чөнки монда Гөлчәчәк та бар, убырлы да бар, тылсымлы күл дә бар, серле агач та бар. Барсы да татар халык әкиятләрендә нинди мистик образлар бар, алар барсы да монда бар. Сезнең әле мәктәпләргә йөреп спектакльләр күрсәтә торган практикагыз да бар. Менә әлеге спектакльдә шулай итәргә ниятлисезме? Миңа калса юк, чөнки бу спектакль нәкъ менә фойега куелды. Анда фойеның барлык мөмкинлекләре дә кулланыла. Витражный тәрәзәләр бар бит инде безнең фойеда, көзгеләр бар һәм менә шушы барлык әйберләргә корылган спектакль. Без инде әкиятләр укыдык, ләкин алардан соң шактый еллар узган, шуңа күрә Гөлчәчәкнең фабуласын бераз искә төшерик әле. Анда сюжет нәрсә турында? Фабуласының бик җиңел, ләкин без бит инде беләбез, татар халык әкиятләре ул ниндидер икенче пластларга алып тоташтыра безне, ниндидер символлар бик күп бит инде анда. Әйе. Нәрсәдән гыйбарәт әкият? Бар Гөлчәчәк, ул убырлының килене була. Әйе. Убырлының килене була һәм улы идән киткәч, Гөлчәчәк әниләренә китергә тели һәм убырлы аны куа чыга. Убырлы куа, Гөлчәчәк йөгерә, күл ярдәм итә, агач ярдәм итә һәм менә инде шушы көрәштә кем җиңә? Убырлымы, Гөлчәчәкме, яхшылыкмы, явызлыкмы? Менә анысы инде сер. Килен кайнана мөнәсәбәтләренә бик әйбәт бер ни икән бу, гыйбарәт. Әйе, гомумән бу бик кызыклы әкият. Анда тылсым да бар, анда ниндидер бытовой әйберләр дә бар, шуңа күрә. Шулай да ул балалар өчен нигезләнеп эшләнгән әсәрме? Без аны 12+ дидек, ләкин ул шундый миңа калса бераз әйе, яшьрәк балаларга да бик әйбәт булачак һәм олыларга да. Без аны гомумән кич белән күрсәтәбез. Сәгать 7-дә, алдагы көннәрдә инде җәйгәрәк чыккач тагын да соңрак куярга планлаштырабыз. Һәм тагы шуны да әйтергә кирәк, спектакльдән соң Мәтрүшкә Пати дигән без бер шундый дәвамын уйлап таптык спектакльнең. Анда инде без мәтрүшкәле шәйләр ясап, тамашачылар белән әңгәмә корачакбыз. Ягъни ниндидер бер тема сайлап, менә инде премьерадан соң без Айдар Шайхин алып барачак ул очрашуны. Анда инде әкиятләр нәрсә ул, мифлар нәрсә ул, андагы образлар, менә шул турыда сөйләшәчәкбез. Монда шул хәдер әйбәт, Корея театрына чыгасы да түгел икән. Көн-төн шунда әйтәсе. Менә Булат, әйттегез, минем диплом спектакле иде дип, сез режиссурага да укыган идегезме? Әйе, мин былтыр бетердем институт культураны. Режиссура белгечләре. Әйе. Шулай да кайсысы якынрак сезгә? Хәзерге вакытта барыбер артистлык һөнәре якынрак, ләкин миңа режиссура бик кызыклы, шуңа күрә мин үземне бу өлкәдә дә сынап карарга телим. Менә бит. Бирсәң Ходай үзенең ярдәмнәрен, менә яшьләребез үсә тора, әлхәмдүлилләh дип кенә куанып утырам. Уңышлар? Рәхмәт ясың килгәнегез өчен. Инде премьераларыгыз гөрләтеп үтсен дигән теләктә сезнең белән саубуллашабыз. Амин, рәхмәт. Әгәр дә